Бу якшәмбе Россиядә иң яшь, әмма инде дәүләт дәрәҗәсендә танылган бәйрәм әтиләр көнен билгеләп үтәчәкләр. Шушы айдан иң яңа саннар Татарстанда матур гына күренеш бара. Күп балалы әтиләрнең саны арта. 10 ел элек андый гаиләләр 24 мең булса, хәзер 55 меңнән арткан. Бүгенге заманда ике парның берсе аерылган, тормышта стресс, киеренкелек арткан чорда, патриотик мәсьәләләр алга чыкканда, гаиләдә әти тәрбиясе мөһим дип психологлар. Ул балага яклау өчен бар дигән ышаныч бирә. Тагын бер кызыклы факт, дөньяның иң зур гаиләсе дә Россиядә яши икән. Аларны Гиннесның рекордлар китабына керткәннәр. Воронеж өлкәсеннән Шишкиннар. Александр белән Еленаның 20 баласы бар. Ә менә Татарстанның күбебезгә таныш булган күп балалы әтиләре кемнәр? Алар өчен бала тәрбияләгәндә ата кешенең роле нидән гыйбарәт? Алия Хайретдинова репортажы. Шәмсуаровлар иҗади һәм күп балалы гаилә. Әтиләре Раил яшь булса да, аның өйдә үз кагыйдәләре бар. 10 яшьлек Нәфисә белән 5 яшьлек Әсфәндияр аларны яхшы белә. Яшь ярымлык Шәүкәт тә калышмас. Иң мөһиме өйдә татарча сөйләшү. Татарстанның атказанган артисты күп балалы булырмын дип уйлап та карамаган. Эш графигы тыгыз булу сәбәпле һәр буш сәгатьтә балалары янында. Әти ул, беләсезме, артык бик кыстылырга да тиеш түгел. Ул менә әти кирәк дигәч, мин монда дип әйтергә тиеш әти кеше. Миңгол Галиевның бер җыры бар. Кайдасың минем әткәем. Әтинең үзенең урыны билгеле бар. Менә барыгызның да башында берү, җиңел генә дөньяның кендеге буласыз килә. Тормышын иҗатка багышлап күп балалы әти булырга өлгергән шәхесләр театр даирәсендә күп булып чыкты. Тинчурин театрында андыйлар икесе дә ат казанган әти. Балалары бакчаны түгел, театрдагы репетицияләрне ярата. Сәхнәгә чыккач кызык хәлләр булгалый. Наил Гаитбаевның Нишкиевгә чыгарга спектаклен чардык. Ул гел ярып киләдер инде. Гел ярып киләдер. Шунда әле хәтерлим, мин анда Гүзәл Гайнуллина белән уйныйдыр инде. Илмар исемле персонаж, образ. Шунда Гүзәлне мин кочаклап үбәдерим битеннән. Режиссер шуңа куйган бит инде. Минем улым карап тора, бер көнне кайттык та инде бергә, әнисеннән пистолет сорый. Моның уенчык пистолеты бар. Әнисе әйтә нәрсәгә ди? Гүзәл апаны атып үтерәм ди. Әтине кочаклый ди. Безнең шундый правилабыз бар. 3 тапкыр әйтелә генә, мәсәлән, балалар, уенчыкларыгызны җыйгыз, аннары ашарга төшәбез. Юк, булар шау-шу күрәләр икенче катта. 1 шыптым булар. 2 әти без җыябыз әти. Чөнки алар беләләр, 3 дигәс нәрсә буласын. Татарстанда күп балалы гаиләләр саны арта. 10 ел элек 24 мең булса, хәзер 56 мең тирәсе. Республикада танылган күп балалы әтиләр арасында Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әзгат Сәфәров, цифрлаштыру министры Айрат Хайруллин, автоинспекция башлыгы Рөстәм Гарипов, сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин, спорт министры Владимир Леонов, юстиция министры Рөстәм Захидуллин, Түбән Кама районы башлыгы Рамил Муллин бар. Алар бала тәрбияли. Авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров, Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллиннар 4 бала әтисе, сәнәгать министры Олег Коробченко 5 тапкыр әти булган. 20 октября – это не только день отца, это еще и день рождения моего отца. Быел әтиләр көне минем әтиемнең туган көненә туры килә. Бездә икеләтә бәйрәм булачак. Әти минем өчен горурлык, нык терәк. Анда чын иратка хас булган бөтен сыйфатлар бар. Янына килеп бөтен моңзарымны сөйли алам, күз яшьләремнән дә уялмыйм. Ә ул тынычландыра, кирәк вакытта нык сүзен дә әйтә. Әтиемне туган көн белән котлыйм. 8 март булсын, әни көне булсын, хатын-кызларга кагылышлы көннәр бик күп. Хәтта Коръәни Кәримдә дә хатын-кызлар турында аерым сура, Ниса сурасы бар, Марьям сурасы бар, ирләр сурасы юк. Читтән караганда ул гади генә әйбер кебек, бөтен эшләр әни өстендә дип уйлыйлар, ләкин әти эше дә бик авыр. Алар бит губка шикелле. Сиңа карап, алар үзләренең характерларын чыныктыралар, синең шикелле булып үсәләр. Син трисең митләмисең, алар бар сине күбрәк сиңа карап, шулай дип сиңа ашарга тырыша инде. Әйбәтле, ашма, тырышып, укы. Адымнар мәктәбе директоры Айдар Шәмсетдинов чын мәгънәсендә күп балалы әти. Үзенеке эш булса, ул җитәкләгән мәктәптә 4 меңнән артык бала укый. Менә безнең әнибез, мәсәлән, шушы мәктәп собраниеләренә, ата-аналар җыелышына йөргәне бер кайчан да булмады. Һәр вакытта иң актив катнашучы гаиләдә кеше ул ата иде. Ул һәр вакытта менә шундый күтәренке күңелле, тормыштан канәгать булып яшәүче кеше ул. Бәлки менә аның әлбәттә менә шундый дөньяга карашы
балаларына да күшкәндер. Тыштан кырыс күренсәләр дә жылы кочакны жәлләмиләр. Аларга да бала йөрәк парасы. Дәүләт Советы депутаты 3 тапкыр контракт төзеп, махсус хәрби операциядә 6 ай булып кайткан Эдуард Шәрәфиев 4 бала әтисе. 3 кызы, 1 улы бар. 8 яшендә ятим калган Ират бала чагыннан ук ишле гаилә турында хыялланган. Сам с детства сирота, 8 лет. Гаиләдә мин өлкән бала, энем, сеңлем бар. Аларга булдыра алганча әти-әни җылысын бирергә тырыштым. Шуңа бала чагымны артык хәтерләмим дә. Шул ук вакытта үз гаиләмне булдырасым килде. Мин бик теләпчән әти булсам да, балаларымны яратам. Шуңа СВОга китү теләге тугандыр миндә. Әтиләр бит киләчәкне кайгыртып яши. 4 бала икән, димәк, җаваплылыкта 4 тапкырга артык. Россиянең җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге уздырган сораштыруда әти тәрбияләгән иң төп сыйфат нинди дип сорагач, 22% кеше батырлык дип җавап биргән, тәртип 21, гаделлек 12%. Димәк, гаиләдә әти хакы шушы 3 багынадан һәм баланың әти хакын хаклавыннан тора. Әти миңа җырлар өйрәтә. Бу җыр аңа бүләк булсын. Киләле иделнең җиле, юлларга чәчәкләр сибәле. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Адымнар.